Мин башта чак кына утырышның башында әйтергә фикерне кабатлап күрсәтәсем килә. Бүгенге көндә ниһаять килеп җиттек. Ручкага тотындык. Татар балаларына татарча төшенчәне бирә алмыйлар рустан килгәннәргә. Рус мәктәбеннән килгәннәргә бирмиләр. Менә гади генә. Мин сезгә баягы күрсәтә белгән башламадым. Студент аңлатып, аңлатырга вакыт бар булуына. Мәсәлән, күренекле Российская газетада бу бик таныклы журналист Школьное разучение, ягъни мәктәп өйрәтми, ә кирегә, аңламаска өйрәтә. Аңлатырга кулыннан килми, разучение. Чөнки разучился читать белә, ә бу разучился, значит, понимать. Нинди генә, нинди генә сорауга булмасын, я просил назвать хотя бы одно произведение Солженицына. Ну, урыс материалы инде, Солженицын беләбез. 35 кешедән бер урыс баласы Мәскәүдә элитар мәктәпләрдә әйтмәгәннәр, әйтәлмәгәннәр, белмиләр чөнки. Мин чак кына өстәлрәк башладым инде. Ул икенчесе, икенчесе вузга карый. Вуз меняет профессию. Сез хәзер уйлыйсыз инде, үзегез югары белем алган чорда дәрәҗәдәге белем бирәләр дипме? Көтеп тор. Көтәрсең. Хәзер ярты сәгатьләренең үтеп китә ыгы-зыгы, һәм икенче яртысы нигезләнә белми торган методологик нигезләргә. Менә, мәсәлән, әйтик, ни өчен бүгенге көндә табигатьтә, кешедә, җәмгыятьтә танып белүдә шушы дүрт парадигма бар. Безнең балаларга мәктәптә әле ничә, өч көнлек кенә үткән дәрестә мәктәптә кайткан укытучылар, безнең практикага барган укытучылар класс, класста утырганнар. Ул бер нәрсәне дә аңламыйлар алар. Алар, әйтик анда, танып белү, аңлау, күзәтү, менә шундый элементар нигезләрне күз алдына китерәләр. Хәзер сорау, монысы авыр сорау. Нәрсә көтәсең балаңнан, әгәр дә безнең татар телендә, әдәбиятендә бу темалар гомумән җүнләп тимиләр? Сез юри генә берәр танышыгызны, күршегезне яһүди мәктәптә укыган балаларның дәреслекләрен карасагыз, өйгә эшләрен карасагыз, сезнең чәчегез үрә торачак. Сез аны үзегезнең балагызга аңлата алмаячаксыз. Класслары бер үк, ә белем абсолютно туры килми. Мин шуңа таянып, вуз меняет профессию. Барып җиткәннәр бүгенге көндә вуз янәсе үзенең профессиясен алыштыра. Ну, шушы, шушы российский газетада тикшерергә тиеш мәкаләне. Я, Хәзер арадан усалрагы, бүгенге бөтен фәннәр буенча хуҗа. Рәсәй Федерациясендә бу кеше от первого лица президент Российской академии наук, как повысить наши шансы от на Нобеле. Чөнки соңгы елларда Нобель премиясен бездә Россиядә бик әз ала башладылар. Ни өчен? Чөнки кайбер кайбер факторлар, мәсәлән, яһүд баласы гаиләдә иң беренче әтисенең, әнисенең авызына карап яши. Анда син попробуй берәр нәрсә. А он, син, ты сделал свою жизнь? Папа, сейчас заканчиваю, заканчиваю. Безнеке. Ул аны кешеләрнең, әй, тукта әле, моны укып бетерәем әле. Менә шу ике төрле мөнәсәбәт әйме, безнең татар баласын кемгә кайтарып кала? Кешеләр арасында, җәмгыятькә, олы кеше, 18-20 яшьлек, инде акча таба торган, өйләнгән, бала үстерә торган улың, кызың кем белән яши ала? Үзе кебек, туры килмәгән белән генә. Бүтәне белән я тегесе куып чыгара, я монысы куып чыгара. Шуннан соң исегезгә төшерәм. От первого лица президент Российской академии наук, как повысить наши шансы на Нобеля. Искә төшкән, Нобель премиясе кирәк булган икән. Ә теге вакытта Нобель премиясенә әзерләнгән кешеләрне яһүдләрдән, башкалардан пачкалап җибәрәләр иде, димме? Ә хәзер таба алмыйлар. Эзлиләр, таба алмыйлар. Каян тапсыннар? Чөнки мәктәптә, вузда бөтенесенең дә башы аякка, аягы башка куелган. Сәбәбен нәрсәдән эзләргә? Ну, тагын берничә мисал бирим. Вуз меняет профессию. Прогноз. Чему должны учить университеты 21 века? Ну, бу шушы газетка куела торганмы? Ә кая безнең ата-инәләргә әзерләнгән махсус яһүдләрнең гаиләсендә булганыгыз булса, алар күрсәтәләр сезгә. Менә монысы арифметикадан әзерләнгән бер еллык заданиеләр. Алар үзләренең балаларына белемне порция белән чак кына югарырак бирәләр. Һәм шуның белән тоталар да. Безнеке ручка башын, каләм башын чәйнәп утыра, ә тегесе һавага карап утыра. Менә шушыларны без нигә юл куябыз икән? Без юл куймыйбыз, аны дәүләт шулай юл куйган. Дәүләт шулай укыта. Шулай этәк-сетәк рәвешендә. Бүтәнчә сүз юк монда. Булмаса тагын. Мин моны сезнең академияләр, сез академияләр буларак аңлыйсыз. Академиками не рождаются. Күреп торасыз, бу Ике атна эчендә чыккан Российская газетадагы мәкаләләр барысы да бер кадак башына сугалар. Ә эшләргә тотынган, шул методологиясен эшләргә тәкъдим иткәннәрнең эшләрен басмыйлар, бер җирдә дә басмыйлар. Син попробуй берәр гениаль или ярым гениаль методик алым эшләп, шуны берәр җиргә тыгып кара, биреп кара, басырлармы, һы, отворот поворот. Менә шушындый исәр-мисәр акыллы Тагын нәрсә калган икән әле? Вуз меняет профессияне, тагын бер тапкыр әйтим инде. 91 процент работодателей уверены, что у студентов слишком мало практических умений. Астына сызып торып, кызыллап та язган. Әткәй дә, әнкәй дә, бабай да, җиңгәчәй дә, Ой, карадыңмы? Фәнил, карадыңмы шуны? Бетердеңме? Әйбәт җавап бирәсеңме? Ул кулыңны күтәр. Өйдә шушылай җибәрәләр әзерләп кешенең эчке ресурсларына таянып. Чөнки бала-чагага әткәй-әнкәй үзе чак кына теге җүкә чөй кыстырмаса, мәктәпкә барып, болай утырып кына белем алып булмый. Сез карагыз, әйтик, мин булганым бар берничә тапкыр яһүд гаиләсендә ата-әниләре ничек әзерләшә дәрескә. Һәм үзебезнеке. Үзебезнекеннән башлыйм, яшьләрдән. Үзебезнең. Әй, туңбаш, башсыз. Сине не, укысаң булмый. Тегендә. Сонечка, я думаю, что ты все-таки это способна сама разрешить. Давай я посижу около тебя, я посмотрю, как ты думаешь над этим. Карагыз, ике мөнәсәбәттә ике төрле нигез. Берсе кешеләрчә, ә икенчесе хайваннарча. Синең балаң, синең балаң, аны беркем дә икенче төрле, икенче урыннан таба алмый. Ул табылган инде. Хәзер бу табылган балага ачкычын табарга кирәк, миенә. Ә мие булырга мөмкин 2,5, 3,5, 4,5, 5 һәм гениаль. Мин бервакытта да күргәнем юк, үзебезнең таныш яһүдләр арасында, хәзер мине яһүд дип тә әйтергә була инде, яһүдләр гаиләсендә, Папа, папочка, я вот тут как-то не могу решить. Нет, Софушка, я не думаю, что ты не можешь. Ты обязательно сможешь. Безнеке, сугып җибәрү, туңбаш, утырасың шунда. Нәрсә шундый белмичә, не, тыңламыйсыңмыни? Бу минем 35 ел мәктәптә һәм вузда эшләүнең нәтиҗәсеннән туган күзәтүләр. Хәзер килик, нәрсә эшләргә бу җирдә? Ялга дигәч, теге әтәч менгән киртәгә булып чыгасың инде. Практика рәвешендә вуз укытучысына чыгачак. Вуз, вузда укып, укытучы булып барачак кешеләргә, балаларга шушындый, сез неправильно шикләнмәгез, мин моны тәрҗемә итәм ул. Лексика тюркских языков Урал-Поволжья, сез беләсез инде, Идел-Урал буенда татар, башкорт, чуаш, мари, мордва, удмурт. Шуның берсе фин-угыр теленә керә, икенчесе алтай телләренә керә. Алтай телләре дигәне агглютинатив. Бала, кай, лар, ы, быз, ны, кы. Чыктымы кушымчалар? Чыкты. Ул сиңа чыкты, әни кешегә, бала кешегә. Ә өйдә нәрсә күргән, нәрсә белгән, ни дәрәҗәдә белгән, ни дәрәҗәдә аның аркасыннан сөяләр, ни дәрәҗәдә яратып туылган бала, монда факторлар бик күп, менә болай. Һәм сорау. Нигә? Шуны да аңламыйсыңмыни, томана? Менә иртәгә мәктәпкә барайм әле, нишләп аңлатмый ул синең укысын? Бәлки бармый инде. Менә шушы кыйтга берсе яһүдләрнеке, берсе безнеке. Менә ничек чыгарырга? Хәзер шушы җәһәттән мин тәкъдим итәм инде менә шундый бер лексика тюркских языков, димәк, татар, башкорт, чуаш телләренә керми торабыз. Урал, Поволжье, Идел-Урал буенда, континуумда, ареалда безнең ареал бар, шуннан соң межтюркский, общетюркский. Мәсәлән, татар да белә, чуаш та белә, ну, әйтик анда, тагын башкорт та белә. Алар бер-берсен таныйлар, аңлыйлар, но барыбер 100 процентка түгел. Ул балага беркем дә, мәсәлән, мәктәптә түгел, университетта әйтәләр, эй, укытучы урыс түгел, югары мәктәп укытучысыннан томана бала тумый инде. Тумас, өстәл белән ничек туа әле? Ничек туа? Белмиләр кайсы мәктәптә укытырга. Хәзер икенче бер проблема, шушының дәвамы. Практика тюркских языков, лексика тюркских языков Урала Поволжья континууме ареальной межтюркской и общетюркской лексики. Менә монда, димәк, татар да бар, башкорт та бар, төрки дә бар, только шуларны бер-берсе белән кысасына тутырырга. Хәзер мин чак кына икенче темага күчеп торам, хәзер кайтам шуңа. Әле яңа гына конкурс үтте Мәскәүдә. Яһүдләр арасында мин яһүдләрне дүртенче елга бардым. Алар үзләренең балаларына башка илгә, башка төбәккә, башка телгә, һич кәмендә француз, немец, инглиз теле белән чыгып китәләр Европага. Безнең бер немец телен альт-мальтны ятлата алмый укытучы. Ә тегенеке өч тел белән чыгып китә. Китәләр, чыгалар, бонуслы, акчалы эшкә урнашалар. Кайталар, зур фатир алалар. Нигә бу шулай? Чөнки бәләкәйдән, яралудан башлап, минем балам акыллы булачак. Үчтекәй-пүчтекәй түгел, ә акыллы булачак. Шундый үзенә күрә юнәлеш бирелә. Инде бетерергә җыенганда гына әйтим, менә безнең бер укытучыбыз бар иде, Дебо, әле дә бар, Анна Владимировна Дебо. Ул К вопросу о протюркско-монгольских языковых контактах. Хәзер Мәскәүдә берсе генә дә бер генә телне өйрәтми баласына. Бөтенесе дә куәле кирәк булырга тиеш, ихтыяҗ тудыра торган иттереп укыталар. Менә шушында бөтен эшнең нигезе. Сораулар мең төрле булырга Бер сорау. Яһүдләрдә совет законы юкмыни анда? Булганда булмаган. Ә? Булганда булмаган. Булганда булмаган. Менә шулай булмаганда гына баланы укытып өйрәтеп була. Әгәр дә хәтерләсәгез, безнең заман, без укыган вакытта чыбык киштәдә тора иде. Әйе. Ну, әтиең кайтсын әле. Менә каян күрсәтәләр. Әйе. Ну, штаныңны салдырып, утырасың. Әйе. Ә хәзер, хәзер шулай итеп чыбыкка күрсәт. Мәктәпкә барып әйтә, сине алып китеп утырталар. Соң шулай булгач, ничек итеп баланы тәртипкә салырга була, әгәр дә өстән дөрес итеп решение принимать итмәгәндә? Булат, өстемә бастыгыз, мин бу темага кермәскә тырышкан идем, чокып чыгардыгыз. Бүгенге көндә, менә әле атна узган үтте микән, проверка китте бездән, Башкорт дәүләт университетының татар филологиясе кафедрасыннан. Валлаһи, Бөтен әйберне сорыйлар. Только нинди предмет укытасыз дип сорамыйлар. Балаларны аерым алып сорыйлар бит әле. Атаң сине обижать итмиме, анаң сине кыйнамыймы, ашатамы, эчертәме? Нигә әйтмә. Ата-анадан менә зависит, аталардан зависит дигән сүз менә. Тора. Шуннан зависит ди атасыннан, анасыннан, яһүдинекеннән, татарныкыннан. Аңа караганда хөкүмәттән күбрәк зависит дип әйтер идем. Израильдә бит аның системасы совсем другая. Анда кыз бала 27 алты җегерме алтыга сама сама ставит ул оружие белән служить итә хөкүмәткә. Оружие белән була ул. Аның укуы институт обязательно ул программага керә хөкүмәт дәрәҗәсенә ул кергән. Ул аны укый, ул аны алып бара. И шулай ук аның монда бөтен телләр алырга аңа куелган ул программа. Бу дәүләт дәрәҗәсенә чыга. Ә минем әтием, әнием менә монда болай булса, әтием татарча болай, анаңа бармый. Бу хөкүмәт дәрәҗәсенә куелган проблема. Йөриләр, алалар, 26 яшьтә җитеп кияүгә чыгалар. Оружиесен куя да, укырга китә дә, круглый утешится. Совсем другая система. Да сравнивания даже никакой не должно быть. 100 процентка килештек. Чөнки шул яһүд балалары, яһүд егетләре белән теләсә кайсы дөньяның теләсә кайсы почмагына чыга. Анда безнең Коръәнчә түгел, кыз баланы 18 яшьтән туудан кирәк кияүгә биреп гаилә кор дигән сүз юк анда. Анда совсем икенче бер алыш турында чагыштыру урынсыз дип әйтер идем даже. Безнең система икене Коръәнчә түгел анда анда. Оружие белән дә хатын-кыз булырга тиеш түгел. Хатын-кызга җиһадны яшь Син оружие белән түгел, өеңдәге гаиләң белән тырышып менә гыйлемеңне биреп, менә син шундый җиһад кыл дип әйтә алар. Монда аларның гамәле ничә түгел, Коръәнчеләр түгел, мөселманнар да түгел алар. Икенче төрле аңлам бирделәр. Чагыштырмыйк болар белән. Болар безнең чагыштырган кешеләр түгел. Израильдә анда бездә яшәткән формаль законнар юк бугай, закон белән яшәмиләр. Алар нинди закон белән яши соң? Дин, дин нигезендә түгел Израильдә. Аларда бездә яшәткән закон, стадиялар андый белән яшәмиләр. Аларда шәригать законы бар. Алар үзләренең шәригать законы белән яши. Шәригать законы белән яши. Шәригать законы Ветхий Заветында. Хатын-кыз фамилиясеннән хатын-кызның. Әйе, алар шул белән яши, шикелле мин. Алар хатын-кызның подсказкасы. Тавыш бар. Һа, Алмаз әфәнде, менә мин сез бит бу өлкәдә булгач, теге соңгы вакытларда бит инде шундый документ йөри хәзер, әйме? Теге татар халкының үсеш стратегиясе дип. Менә сезнең нинди фикерләр бар бу хакта? По случаю вопрос болай. Рәхмәт, нәкъ өстенә бастыгыз. Татарстаннан безгә Уфага Нур театрына сезнең республиканың президентының ярдәмчесе килеп, без Идел-Урал буенда халыкларны, төрки халыкларны, бигрәк тә татарларны, мөселманнарны ничек укмаштыра алабыз дигән темага 4 сәгать сәхнәдән нотык укыды. Ну, соңыннан укучылар да килә инде, үземнең укучылар. Нур театры 800 урын шыгрым тулы иде. Сөйләде, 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 ләкин бер-ике җөмлә белән генә, ну, менә безнең фикерне болай төшендегез булса кирәк инде, мин сезне нәрсәгә җәлеп итәргә тырышам. Әйдәгез бергә эшлик. Ну, шушындый эшне, шушындый девиз белән алып баралар. Кая витринада сайтын, нәрсә эшләргә кирәк, нинди зоналарны кая куярга кирәк, бу бит ләлә генә түгел, бу Россия ихатасында, Россия федерациясендә, уртасында болай да тышка яучылар менә болай, шуларга тагын җим бирергә җыенабыз. Менә шулай килеп чыкты. 4 сәгатьтә без болай ишеттек инде. Менә Себергә баргач инде Себер татарлары белән, нефтяниклар белән эшләдек. Алар бер тел булсын, фәлән булсын, төгән булсын. Ну, детский сад кыскача. Аны мин мин дә уйлаган бар ул турыда. Безнең бит инде ул югалып түгел, 90 нчы елларда менә ул стратегияне укыттым мин аны. Аңа караганда яхшырак язылган иде, мин хәтерлим. Аны Камил Исхаковлар, Фәридә Кәрамовалар, Белковлар турында. Әйе, без хыялланып әле 2000 нчы елдан соң инде 2000 нчы елдан татар теле дәүләт теле буларак эшли башларга тиеш иде. Шулай Тиеш иде. Әйе. Менә шуны нәкъ сез әйткән шикелле, теләсә нәрсәне кайтарып калдырдык та, шуның белән бетте ул киргә. Миңа, миңа да шылтыраттылар. Монда Шәхразиев килгән ул, монда Чаллыда җаваплы кеше булырга тиеш бу өлкәдә. Ул, ул кеше миңа шылтыратты, менә сезнең фикерләр, без, безгә команда төзергә кирәк. Мин, мин әйттем, менә мин командага кереп керергә каршы түгел, но менә шулай теге җыелып, һаман стратегия, план, отчет, мен андый нәрсә булса, мин каршы. Монда гамәлдә тотарга кирәк. Менә, мәсәлән, мин, мин телефоннан ук әйттем, беренче сентябрьдә нәрсә эшли алабыз? Әйтик, бер булса да, менә Чаллыда, әйтик, гимназия ачарга, үзебезнең Саф, Саф татар гимназиясе. Аннан соң пединститут үзебезнең, теге Татарстан, Башкортстанга теге татар, татар укытучылары бөтен фән буенча әзерләү өчен. Шуны һәм Казанда элекке гуманитар институтны теге классик милли татар университеты итеп яңадан кире кайтарырга, КФУдан алып. Менә бу өч гамәлне беренче сентябрьдә эшләми торып, алай сөйләп сөйләп йөреп белмим инде. Ул вакыт үткәрү. Ярар, рәхмәт, тагын бер сорау бар. Просто хөрмәтле туганнарым, инде революциядән соң инде Идел-Урал дәүләте турында сүз барган, анда мулланың башкорт турында да. Хәзер ул турыда мәгълүматлар бик әз, ул турыда күп сөйләштермиләр. Ләкин анда бит инде тарихи кирмешләрне әгәр дә искә төшерсәк, алар күбесе дә бүген телдә. Күбесе телдә, шуңа күрә дә ул инде аның ул Идел-Урал дәүләтенең Башкортстан дәүләте белән Татарстан дәүләтенең берлектә булуы, берлек, берлек стратегик тел буенча Алар барсы да бит инде кулланылган булган, аларны бит күтәрергә генә кирәк. Шуңа күрә дә инде бүгенге көндә безнең безгә ул турыда мәгълүмат бик әз бирәләр, чөнки аны телевизорда да сөйләмиләр бүгенге көндә, башка җирләрдә дә. Шуңа күрә дә андагы китаплар күбесе бүген инде киштәләребездә дә юк. Шуңа күрә менә сезгә инде гыйлем кешеләргә аңа таянып, анда булган күренешләрне бүгенге социаль яктан күренешләргә туплап, алга барырга кирәк дип кенә тәкъдим итәсем килә. Рәхмәт. Бер фикерегез бигрәк тә йөрәккә уңай булып ятты. Башкортстанда, мәсәлән, үзләре план төзесәләр дә, үзләренә татарларны җыеп, әйдәгез әле, иптәшләр, бергә шушы мәсьәләне юлга салыйк әле, дип әйткән кеше юк. Юк. Булса, үчтекәй-пүчтекәй дип йөртерләр иде, музейга киткән кебек. Чөнки аңнан, минемчә, бәлкем ялгышам, аңнан халык саны әзәя бара. Халык саны әзәя барган саен, икенче халыкка якын килү, ул аның арасында эреп китү белән бәйле. Бу абсолют. Социологиядә. Бәлки шушы фактор тотадыр. Ләкин дүрт сәгать нотык укыганнан соң безгә килеп бернинди дә фактик материал белән безне килгән иде безнең якташыбыз, шагыйрь җегетебез Илештән. Ул җегет килгән, ул чыкты, иң әйбәт төксәп Әйткән фикере шул булды, бергәләшергә генә кирәк дигәнемә икенче төрле шагыйрь телендә әйтте. Ләкин шул ук вакытта әйтәсем килә, Казанда хәрәкәт башланды, яңа аңлам белән бала-чагаларны формалаштыру, яңа аңлам буенча. Ләкин ул барыбер дә теге дәүләтнең әйдәп баручы бай кешеләренең аерым бер системасыдыр инде. Синең белән минем баланы бергә укытмаслар алар ничек тә. Ярар, рәхмәт Алмаз абый, сезнең докладыгызга да шулай бәләкәй генә лекция һәм мини-семинар да булып алды. Менә шулай да мини-семинар булгач та мин дә үземнең фикеремне әйтеп китим әле сезнең күтәргән проблема буенча. Русча әйтим инде, чтоб тотлыкмаска инде. Алмаз абый поднял проблему именно современного образования и воспитания, прежде всего воспитания. Но вот в чем проблема. Почему все, как говорится, у нас сикость-накость. Только благодаря новым, так называемым, федеральным государственным образовательным стандартам. Вы скажете, кто их придумал? Это новый ФУГОС, так называемый, кратко. Их придумали московские ученые, педагоги и психологи на деньги западных товарищей. А что, у нас только московская психология? Есть разные школы научные. Есть ленинградская. Я, например, представитель ленинградской школы психологов. Да? Там немножко другой подход. И вот что получилось. Они свой какой-то локальный, одной теоретический подход как бы внедрили всем. Под красивые словечки, деятельностный подход, там, компетенции всякие и так далее. Понапридумывали всякие там вещи западные и так далее, который противоречил, конечно же, нашему менталитету. И более того, их подход, вот так называемый Выгодского, Леонтьева, там, Давыдова, Эльконина, он неплох, но он мог присутствовать, как говорил сам Давыдов, не дурак, он еврей, кстати. Он говорил, мой подход должен оставаться только экспериментальным, только для какого-то малого количества людей, ну, допустим, еврейских детей. А его навязали всем, что они не могли понимать, что этим они разрушают все. Наша советская система образования, она была, знаете, шикарная. Тем более, вот вы поднимали вопрос, а как учат евреи своих детей? Вы удивитесь. Это достоверный источник. У меня друг есть, у меня жена еврейка, у них есть там дети, ну, естественно, учатся там в Израиле. Друг говорит, мой друг, я замечаю, что мой сын, младший школьник, вообще не знает таблицу умножения, то уже то ли третий, то ли четвертый класс. Я, говорит, подошел и говорит, почему не знает? А он учил по какой-то новой методике. Этого Иконин там еще какой-то Давыдов. Я, говорит, удивился, сел, говорит, и по старой системе заставил своего сына это выучить. Потом, говорит, мы по телефону разговариваем с этими израильскими друзьями. А у нас, говорит, это взяли советскую систему начального образования, учить детей. Вот так. Наши просто. Да, это вот с одной стороны ответ. На самом деле, действительно, здесь вот было такое многоаспектное ваше выступление было многоаспектным. И здесь, говоря о образовании, именно воспитании, в этой системе основное какие-то вот предметные, метапредметы, вот кто работает в школе знает. Личностные тоже есть, но личностные результаты, вот именно воспитательные, они не оцениваются. Вопрос, чем будут заниматься для того, чтобы получать деньги, премии учителя? Будут тренировать вот это ЕГЭ, предметные, метапредметные, будут они как бы неладные. А личность остается в стороне. Поэтому и дети такие. А то, что касается наших детей, татарских, конечно же, әгәр дә инде татар үзенең татар телен белмәсә, нинди монда воспитание була инде? Хөрти. Хөрти була. Вот такие проблемы поднял у нас Ауэр, рәхмәт сезгә. Это просто я, был некоторый мой комментарий по поводу вот почему так сикс так. Ну, мин менә үзем татар телендә дигәч инде теге татар телен беләм инде, мин сигезгә килеп татарча укыдым. Ну, шуннан профессионал тел рус булгач инде теге, ничек әйтим, үзенә үзе условия кешеләр килеп чыга да, шуңа күрә кайбер вакытны үземнең фикерләремне, фәнни фикерләремне русча әйтү җиңелрәк була икән. Сездә ул сизелми, әле? Ну, татарча сигезгә тиклем укыдым бит. Татарча нәкъ шулай килеп чыга шар. Ул күренә инде кем килеп чыкмаса. Кайбер вакытта мин үзем дә сизмичә татарча сөйли башлыйм, бик яхшы килеп чыга. Ә кайбер вакытта теге ничек тә ап-ак килеп чыга инде ул. Ярар, рәхмәт. Мин бер бәләкәй генә бер анонстан әйтим. Хәтерегездә дә фән көнендә Путин биш балага, биш аспирантка медальләр такты, дәрәҗәләр бирде. Ләкин бөтенесе дә биология, химия, математика, техник профильләр генә. Гуманитарий чик юк. Гуманитарий булмаган дәүләттә нинди кешегә гуман мөнәсәбәт күрсәтергә була? Типа пошел ты на, шул гына. Ә бүтәнсе юк. Я, бүтән фәннәрне хәзер бала-чага сизә тануы белән. Теге гуманитар фәннәргә төкереп карыйлар һәм класста дисбаланс килеп чыга. Яхшы кораллар ясау өчен физика, химия, математика, техника кирәк. Кирәк. Гуманитар түгел.